Әле сөйләп бетермәдем. Гайса Галилей диңгезе буена китә. Шимон, тирәнгәрәк кирегез дә. Дусларың белән җәтмәләрегезне салыгыз. Остаз, без төн буе тырыштык. Берни дә эләкмәде. Син кушасың икән. Җәтмәне сала. Якуб! Яхья! Yahya, Yakub! Biriniz bundan bize yardım ediniz hele. İleridik tabii. Yüzümüzün de eşkut bir. Петр нәкъ шул вакытта Гайсәнең Алла улы икәнен аңлагандыр. Петр куркып кала, чөнки ул инде бик күп ялгышлыклар эшләгән була. Шундый көчле, изге зат, ничек инде минем кебек гөнаһлы кешене кабул итә алсын дип уйлый ул. Раббы, калдыр мине. Мин гөнаһлы кеше. Курыкма, бүгеннән